Гиззатуллин Айгөл 9-нчы сыйныф укучысы. Фәнис Яруллин рәнҗемәсен. Тезелешеп очкан кыр казлары, чагылып китсә әгәр офыкта, кемдер карый кулын кашына куеп, кемдер бармак салып курыкка. Кош-кортларга кемдер җимнәр куя, һәм ышыклый зәһәр суыктан, кемнәрдер чит тегелеп куя, үреп каты тимер чыбыктан. Кемнәрдер шишмәләрнең юлын ача, кемнәрдер китә томалап. Дөнья бит бу, дөньяда инде төрле хәлләр тора булгалап. Табигать ул үзен яклый алмый, үч тә алмый кешедән. Ул бары тик рәнҗи генә ала, куркыйк шушы рәнҗеш төшүдән. Рәнҗемәсен безгә пычар кошлар, рәнҗемәсен күлләр, урманнар, рәнҗемәсен кояш, җир һәм күкләр, рәнҗемәсен безгә ал таңнар, рәнҗемәсен үзләренең яклаучысы кеше икәнлеген белсен ул. Яңгырлары белән яусын да, кояшлары белән көлсен ул.